Башкортостанда Хомай акыллы колонка ярдәмендә Әминә проекты тормышка ашырыла башлана. Ул республика башлыгы грантына башкарыла. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Рәми Гарипов исемендәге беренче республика башкорт гимназия интернаты директоры урынбасары Азамат Шамсетдинов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Азамат Закирович, мине төзәтегез, әгәр дә мин яңлышһам, Әминә ул айрым проектмы, әллә Хомай кебек колонкамы? Әминә ул акыллы колонка. Акыллы колонканың исеме Әминә инде. Ә Хомай ул тавыш ассистенты. Чөнки был Хомай тавыш ассистенты буларак алдарак барлыкка килгән. Аны билдәле булганса Айгиз Кунафин ул был өлкәлә белгес буларак, техник специалист буларак ул эшләгән, тормышка ашыра башлаган проектларның бере ине. Һәм артабан шул тавыш ассистенты ярдәмендә, Хомай тавыш ассистенты ярдәмендә акыллы колонка булдыру идея барлыкка килде инде. Һәм менә шул идея республикабызның башлыгының гранты тарафынан тормышка ашырылды. Әминә акыллы колонка булу инде. Бу параллель үткәргәндә, мәсәлән, бар Яндекс станция, аның исендә тавыш ассистенты Алиса бар. Ләкин без битәбездә һәр вакыт Алиса дип әйтәбез бит инде. Ысын барлыкта әлбәттә ул Яндекс станция дип атала. Шуның шикелле бу акыллы колонканың исеме Әминә, ә уның исендә тавыш ассистенты Хомай. Без уга өндәшкәндә Хомай дип өндәшәбез. Әле эш нинди кимәлдә? Әлеге вакытта без былтыргы елдагы алган гранттарды тормышка ашыру белән шөгыльләнәбез. Беренче өлеше тормышка ашты дип әйтергә була. Ул безнең балалар баксалары белән эш алып баруга юнәлтелгән. Монда менә шул акыллы колонканың үзенең булдыруы һәм шул 5 прототип эшләнгән инде. 5 тип 6 булды улар. Һәм 6 балалар баксагында ул колонка кулланыла башланы. Былтыргы менә быелгы ел исендә инде, беренче елның ярты еллыгында был Хайбула районыннан Бәпимбә балалар баксаһы, Баймак районыннан Аюкай балалар баксаһы, Шамонина бистәһендә Акбулат балалар баксаһы һәм Өфе калаһының 75-нче һәм 40-нчы башкорт балалар баксаларында тәрбияселәр бу акыллы колонканы кулланып балалар менән төрле занятиялар үткәрә башлаганнар. Ниндидер һөҗүмчеләр турында әлегә һөйләргә итәрәктер, ярты ел гына кулланалар. Һөҗүмчеләр турында әйтергә була, чөнки без майның адагында үткәрдек туңарак өстәл. Бу тәрбияселәр безнең Өфөгә килделәр һәм Өфе калаһының тәрбияселәре, балалар баксалары итәкчеләре видеоматериаллар белән бүлештеләр инде һәм ниндәйдер кимәлдә бу юнәлештә байтак кына эшләнде дип әйтергә була. Әминә эшләй ала һуң Әминә. Ничек ярдәм итә ала тәрбиясегә? Әлеге вакытта Әминә ул, мәсәлән, йомактар сисә инде балалар белән бергә, балаларга йомактар әйтә. Шуннан һуң әкият һөйләй ала. Әлбәттә, аның функционалы елдан-ел үсәсәк дип уйлыйм инде. Чөнки безнең икенче проект шул вакытта алар бер тирәлә тормышка ашырыла башланы. Икенче проект ул безнең Әминә акыллы колонка өчен башлангыч мәктәп модуле дип атала. Менә бында инде без әлеге вакытта эш бара. Монда күбрәк эш үзенең исеме үк әйтеп тора, башлангыч класстар өчен юнәлтелгән һәм монда без максат итеп алдык инде күбрәк ялып итергән мәктәпләрдә кайда башкорт теле дәүләт теле буларак өйрәнелә. Ягъни әлеге вакытта ул балалар баксаһы өчен яраклаштырылган ныграк. Монда мин әйтер идем, ул күбрәк балалар менән аралашуга яраклаштырылган һәм монда контингент та күбрәк шул тирәләге яшьтәге контингент бит инде. Чөнки үсмерләр өчен әлеге вакытта ул бәлки бик үк кызык та түгелдер. Но киләсәктә мин уйлыйм инде бу проект үсәсәк һәм бәлки үсмерләрнең үзләрен дигәл бит бу эшкә. Әйе. Әйткәндә, кемдер ярдәмендә бу тормышка ашырыла проект?
Бұл проект алдан айтып кеткенсе, ол Башқұртстан Республикасының башлығының гранттарына тұрмышқа ашырыла. Айгиз Кунафенді, мен ойлаймын, бүгінгі күнде біздің республикалар бітәһілі білә, республиканан ситтәлі біләләр. Башлаңғыз нүктәһендә тұрған кеше, кім башлап ебәргән, кім қозғатқан кеше. Сөнки бұл идея электән үк тә ямғиятта булды бит инде. Кәрәк үзе безнең колонкашы, акыллы колонка бит кәрәк шулай да. Гомумән бuna мәгариф системаһында шундай заманса технологияларда куллану, ул әлеге вакытта нинди кимәлдә? Һуңгы вакытта нимәләр үзгәрде? Әүдемрәк куллана башланыкмы ошо яңа технологияларда? Без мона хәзерге заманда бәлки теге технологиялар тиз үзгәргән усурда яшәйбез дип әйтергә була. Чөнки элекке усурда алһаң, мәсәлән, тәгәрмәсте уйлап табу менән шундый ук тәгәрмәсте уйлап табуга тиң ниндәйдер глобаль кимәлдә кешенең мәдәниятенә тәэсир итерлек ниндәйдер яңа уйлап табуга тиклем зур арауктар үткән бит инде. Хәзерге вакытта без мона безнең дәврдә генә бит инде шул кесә телефоны ниндәй кимәлдә үзгәрде. Ябай гына кнопкалы һөйләшү, SMS кына ебәрү функцияһы булган устройствонан дип әйтәйек инде. Ул бит инде мона шундый ниндәйдер кимәлдә компьютер кыяфәтенә инде. Шуның шикелле мәгариф системаһында ла әлбәттә бу ситтә калып булмай, мәгариф системаһында ла шундый үзгәрешләр булып тора, технологиялар мәгарифкә килә, чөнки шул ук балалар алар өйдә гына кулланмай бит инде бу әйберләрне, ул технологияларны. Алар мәктәпкә килгәндә лә куллангалары килә. Һәм әлбәттә, әгәр дә без элекке дәврдәге һәм китапка гына таянып эшитһәк, бұл заман балары өсөн бик үк кызык та булмас иде. Һәм мона алганда, мәсәлән, бернисә тифтейлелек интерактив такталар эшләй башлан, кулланыла башлана бит инде. Уга тиклем проекторлар булды. Бүгенге көндә яңа заман. Бүгенге көндә мәгарифкә яңа талаптар куела. Шул ук вакытта яңа технологиялар да үтеп инә. Шул ук акыллы колонкалар, яһалма интеллект бит инде шулай ук мына бүгенге көндә, мәсәлән, шундай мәгариф өлкәһендәге зур форумнарда алһаң, мондагы махсус рәвештә бар площадкалар яһалма интеллектты куллану буенча мәгариф өлкәһендә. Дәресләрдә лә дип әйтергә була. Һәм мона был яһәттән әлбәттә акыллы колонка ул мона укытучыга мөмкинчелектәр бирә. Касан һәм бuna ошо Әминә акыллы колонкаһын 5-6 балалар баксаһындагы беренче төркем генә түгел, республика буйлап күбрәк тәрбияселәр үзләренең эшендә кулланалар. Проекттың икенче өлешендә без мона шул башлангыч мәктәп модулен эшләп башлагас, 200 колонка ул мәктәпләргә бирелде, таратылды. Республикабызның төрле районнарында урнашкан мәктәпләр, төрле калаларында урнашкан мәктәпләрдә бүгенге көндә ул колонкалар таратылган. Мин уйлайм, киләһе уку елында укытучылар киңрәк кулланырлар дип был колонканы инде. Һәм мона алдан әйтеп кеткәнсә, ул мона шундый айруса башлангыч класслар менән эшләгәндә зур мөмкинчелектәр бирә. Шул шигырьне ятлаганда. Чөнки мона мәсәлән алһаң, мәктәптә башкорт телен һәйбәт белмәгән бала өчен укытучы артыннан шигырьне калатлар ул, өйгә кайта кыйынлык тудыра бит инде. Әгәр дә өйдә уның шундый акыллы колонкаһы булһа, ул уга өндәшә, ул башкортса уга шигырьне һөйләп бирә ала. Шигырьне уның белән бергә ятлай ала. Чөнки яшерен түгел, башкорт телен дәүләт теле буларак өйрәнгәннәр өчен бит инде үзенчә кыйынлыктар тудыра, бу барыбер яңа телде өйрәнү бит инде. Ләкин мона шундый ярдәмче булганда, мин уйлыйм, ата-әсәләргә лә кулайлырак буласак, телде кабул итү һәм баланың кызыксынуы артасак, чөнки сүзләрне тәрҗемә итәргә һәм башка шундый тел менән бәйле, телде үстерүгә бәйле функциялары булуы әлбәттә күпкә кулайлырак буласак.
Азамат Закирович, тел үстерүгә бәйле һеҙҙең проекттар дәүләт республика башлығы грантына башҡарылған проекттарығыҙ әминә генә түгел, шулай бит. Бына ниндәй проекттарығыҙ бығаса тормошҡа ашырыла килде? Ғөмүмән һеҙгә ошо грант ниндәй этәргес бирҙе үҫешкә? Әлбиттә, беҙҙең был проект беренсе түгел. Беренсе тигәндә әйткәндәй, беҙҙең беренсе тигән ниндәйҙер кимәлдә беҙ бренд итергә тырышабыҙ. Мына беренсе һүҙен инде, беренсе атамаһын тип әйтергә лә була, сөнки беренсе гимназия булараҡ беҙ үҙебеҙҙең бөтә проекттарҙы ниндәйҙер кимәлдә шул һүҙгә яҡынлатырға тырышабыҙ. Һәм беҙҙең тәүге проекттарҙың береһе булды беренсе плюс проекты. Ул Төбәк-ара лагерine балалар өсөн сит региондарда йәшәгән балалар өсөн балаларға йүнәлтелгән проект ине. Уның сиктәрендә беҙҙең республикаға 80 бала килде. Улар беҙҙең музейҙарҙа булдылар, театр менән таныштылар, мәҙәниәт, фән өлкәһендәге беҙҙең вуздар менән танышып, һәм төрлө республикалағы концерттарда булып, бик ҡәнәғәт булып ҡайтып киткәндәр ине. Был барыһы ла республика башлығы грантына башҡарылған Әлбиттә, был барыһы ла республика башлығы грантына башҡарылған эштәр. Һәм мин уйлайым, мына был гранттарҙың булыуы, ул мына шул телде үҫтереү өлкәһендәге, тарихты өйрәнеү өлкәһендәге проекттар өсөн ҙур мөмкинселектәр аса. Сөнки әгәр ҙә мына шул лагерҙы алһаң, әлбиттә, лагерҙы ойоштороу ул бик ҡатмарлы эш. Әлбиттә, кәрәкле документтарын йыйып алыу бер өлөшө, ә мына балаларҙы ашатыу, йәшәтеүҙән генә алғанда ла ул бик байтаҡ ҡына финанс сығымдар талап итә. Ә мына шундай гранттарҙың булыуы был проекттарҙы тормошҡа ашырырға мөмкинселек бирә. Проект инде барлыҡҡа килгәс, ул әлбиттә юҡҡа сыҡмай бит инде. Аның тураһында кеше һөйләй, шул уҡ телевидениела һөйләйҙәр, күрһәтәләр. Һәм әлбиттә барлыҡҡа бар, мәҫәлән, ҡыҙыҡһынған кешеләр был проектҡа үҙҙәренең финанстарын һалып, был проекттарҙы үҫтереп ебәрергә инде артабан. Ләкин ул проект үҫһен өсөн ниндәйҙер осорҙа башланғыс ваҡытта уға дәүләт тарафынан ярҙам кәрәк. Һәм шул мин уйлайым инде дәүләт программалары беҙҙең телде үҫтереүгә йүнәлтелгән һәм гранттар алар бик ҙур ярҙам булып тора. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Рәми Ғарипов исемендәге беренсе республика башҡорт гимназия интернатта директоры урынбаҫары Азамат Шәмсетдинов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.